Шагыйрь булу авыр. Ә син өстәвенә булып кара милләт сакчысы. Халкың өчен утка, суга да кер. Тунаса да ятимлекнең зәһәр камчысы. Ялана аяк бозда торганда да ачылмаслык ишек төбендә. Әмәтеңне син җуймыйча җырла. Газиз, моңлы ана телеңдә. Бара-бара, тукта. Китте. Бара-бара, тукта. Сөрән сал син, без китмибез диеп. Кара йөзләр илдән куса да, миңа җылы дип әйт. Илеңдәге салкын, битарафлык буса да. Җәннәт вәгъдә иткән чагында да дигәнәкле тугайны сайла. Туры юлдан тайпылмыйча атла. Күкрәгеңдә ялкын һәм дәрт барда. Шагыйрь түгел, Тукай булып кара. Бөтенләйгә димим, тик бер көнгә. Якасына килеп ябырса да, баш имәгән бит ул үлемгә. Какой метод? Ахмера, бугай. Анысы.